Şırыбыздың donlıqlı yazuvчысы Камил Каримовқа тап болдым. Камил әфәнде, бірінші ғаиләгіз белән ник айрылыштыгыз? Шунда еш вакытта өйләнгәнсез, малай? Sen meni mıgayım birer artist bile butisin kim biledi bu sayım. Çünkü meni уже инде әллә зихин таралды дигәнсә мин уже хәтерләмим дә. Кайда беренчесе, кайда икенчесе, кайда өченчесеме. Ләкин менә хәзер инде 35 ел бер гаиләдә яшәгән кеше нәрсә санарга тиеш ул? Ник өченчесе дә бармы ни? Мин хәзер бәхетле бардыр инде алар ничә була. Алар әкренге үзләре килерләр, әле алар сиңа интервью бирерләр килеп Алла бирсә, әгәр булсалар. Сез ризамысың? Булмаска да мөмкин. Соң инде әгәр алай бик мин синең укучыларың өчен бик кызыклы кеше булсам, излән. Ну мин бик бер нидән таптым бит. Беренче хатыныгыз белән айрылышкансыз, бик яшь өйләнгәнсез. 19-да 20-дә мисың? Ул мин. Син минем әдәби әсәр буенча фикер охшасың икән. Юк. Бу сюжет бу минем. Ой, алайса яңа роман язам хәзер. Син аннан яңадан интервью аласың. Аннан соң моның соны артырга мөмкин әле, Шулаймы? Шул Тургай бутларның икенче китабы чыкканны көтик әле. Менә беренче никахтагы улыгыз белән аралашасызмы? Аңа ярдәм итәсезме? Яшерен батыр түгел, минем беркем белән дә никахым юк. Хәзер дә никахыгыз юкмы? Беркем белән дә никахым юк. Сез менә хәзерге хатыныгыз белән никахсызмы? Юк, загыслыгына закон. Загыслы? Мулла чакырга уйламыйсыз? Менә бүгенге әңгәмәдән соң. Муллалар белән күрешеп торабыз. Аллага шөкер, хәйр фатихада барсы да, ләкин никахка чакырмыйсызмы? Юк, никах вакыт. Кайсы мулла белән якын мөнәсәбәттә дип әйтик? Күңелегез хуш килә. Кайсы муллага? Безнең мулла дигәннән нидән теге Болгар мәчетендә безнең Ой, кызлар килде тагын тоттым. Син кызлар, менә бу кызларга гашыкмы син? Узатасыңмы? Аллага шөкер, бик шибәрләр, яшьләр бик матур. Хәзер бит шундый мода кетте. Яшь кызларга өйләнәләр. Ничек уйлыйсыз, Камил Каримов? Акча җитсә өйләнник. Ник акча кирәкмени? Бай кызга өйләнсәгез. Шибәр кызга өйләнер өчен акча кирәк, чөнки аңа калдырып китәсе бар име. Безнең калдырып китерлек әйбер юк, просто шуңа күрә. Сезнең романнар бар бит, Жан кисәге. Ул роман безгә ул романда чыккан гонорар белән хәтта санаториягә барып җитеп булмый. Шулаймы ни? Ник алай? 10 ел элек бит 40-шар ел яшәп була дип әйтәдер. Социализм чорында шулай иде. Рәхмәт әле, бастыралар бит. Шулай бастыралар, акча сорамыйлар басканга. Кемдердер бит акча түләп бастыра. Күп кеше сезне уйлый бит, ширып байыган Камил Каримов ди. Рухи байлыгым, Аллага шөкер. Рухи байлык. Булай ширып байымадык. Балаларым үзләре эшли, аларга миннән бер нәрсә кирәкми. Шуңа күрә бай дип саныйм үземне. Элек бит балалар үстердек. Үзләре мустакил, үзләре. Менә монда машиналар тора, булар барсы да сезнекеме? Әнә. Менә араларында минекенә шаганы бар. Кайсысы? Менә кара озынча бер Ford күрсәгез шул минеке булыр. Шулаймы? 6 ел инде җиртә Аллага шөкер. Ярый, киттем. Пока. Аяк астына карап җир тайгак, яме? Ярый, исән сау булыгыз. Сиңа махсус тайгак жул әзерләделәр. Яңа уңышлар, романнар көтеп калам. Ярый, киттем, җәмәгать.